Бор галәмне интернет биле булса да, почта ящикләреннән типографиядә басылган гәҗитне алып укуны интернеттан яңалыклар уку берничек тә алыштыра алмыйдыр. Яшел Үзән гәҗите районда татар телендә чыгып килүче бердән-бер басма. Күпме күңел җылысы көч кергән редакция кызларының хезмәт җимеше. Үз эшләренең осталары булган бу коллектив күп вакыт юлда, алар халык арасында, алар һәр узган чараның үзәгендә кайнап, бар яңалыкны безгә җиткерергә тырышалар. Яшел Үзән гәҗите бик күп кенә матур бәйгеләр дә оештырып килә. Әле күптән түгел генә апрель ае, поэзия ае исеме астында татар телен саклау һәм аның матурлыгын яшьләргә җиткерү максатыннан узган бәйге нәтиҗәләре гәҗит битләрендә урын алырга да өлгермәде. Алар инде яңа бәйге игълан иттеләр. Монысы инде сүзең белән данлай Яшел Үзәнне дип атала. Бу бәйгегә үзем язган шигырь белән мин дә кушылырга булдым. Яшел Үзән гәҗитен бик күптән алдырабыз. Районда бердән-бер бит ул, шуңар тугры калабыз. Районыбыз авылларын барсын да ул яктырта, уңганнарын, булганнарын, тырышларын калкыта. Яше, карты бар да укый, аны бар да ярата. Кроссвордлар шишә-шишә, өйдә бар да баш вата. Гәҗитне кулга алуга таныш битләрне күзлим. Тәмне рецептларны гәҗит битеннән күзлим. Әле тагын шул ягы бар, бүләкләр дә тарата. Конкурслар оештырып, бик күпне шатландыра. Бу тырыш коллективка уңышлар теләп калам. Зак яшә Яшел Үзән, мин синең белән калам.